Болманы юк. Күбрәк инде җавап тотамын барлык килгән тамашачыларыма. Аларга иң беренчедән рәхмәтемне белдерәсем килә. Мине инде шул кыска арада шундый дәрәҗәгә күтәргән өчен, минем җырларымны яраткан өчен, Алла бирсә, алдагы көннәрдә дә җанлы җырлар белән сөендеребез. Рәхмәт сиңа миңа гына булган өчен, күзләреңдән сөю күрдем язлар, миңа гына саклап торган атлар. Күрдем бәхет, күрдем килер куанычым, рәхмәт сиңа миңа гына булган өчен. Альберт абаның иҗатын мин инде күптән түгел генә күзәтеп барам. Бик яратып тыңлыйм җырларын. Искитмәле кеше үзе буларак, артист буларак, бөтен әйберне җиренә җиткереп эшли торган кеше. Һәм дә инде Алла бирсә, Альберт абыйның күп концертларында чыгыш ясарга насыйп булсын. Альбертның концертына шундый сөенеп, шатланып, һәм түземсезлек белән көтеп килдем. Чөнки чыннан да менә бүген аның җырлаганын карап торам һәм безнең шулай 20 ел элек концертлар куеп йөргән чаклар искә төшә һәм аның беренче адымнары Аллага шөкер үзендә шундый көч табып, үзендә ниндидер яңа җырлар белән менә шушы бүгенге эстрадабызның агымына кереп, үзен менә шулай чыгара алганы өчен мин аңа бик зур рәхмәт әйтәм беренчедән. Һәм аның тавышы чыннан да бүгенге көндә эстрадага безгә кирәк. Читләшеп кайчандыр җаныма, йылган кешемне, кагылма йөрәккә салкыны азаплы. Biz инде Альберт белән таныш булгач, безнең инде уртак җырлар да бар дип әйтәсем килә. Мин гомумән аны алданрак, бер 20 елга алданрак күргән идем. Һәм ничектер халык, мин аны ничек дип әйтәсем килә, халык сусаган иде мондый тавышка. Һәм инде бу теге тере тавыш, яңа тавыш дип әйтәсем килә, бу тавыш кирәк иде. Һәм инде мин үзем теге аның җырларын тыңлагач, мин аны бик көтеп алдым. Мин бу концертка килергә тиеш идем теге тамашачы буларак. Инде вакыты килеп җитә башлагач, Альберт миңа әйтте, без якын дуслар, күптән якын дуслар инде. Һәрвакытта һәр көнне элемтәдә ул миңа әйтә, Рафис бер урында чыгып, халыкны әзрәк теге энергиясын күтәреп җибәрә кирәк, чөнки минем күбесенчә моңлы җырлар дип ул мине инде теге сорады да, мин әйтәм, каршы түгел. Залда утырганчы мин сәхнә артында анарга таяныш биреп торырым, көч биреп торырым дип шулай килдем. Бик шатмын, чөнки мондый концертлар күбрәк кирәк. Дуслар, хөрмәтле тамашачылар, туганнар, сезгә барыгызга да бик зур рәхмәтләрне белдерәсем килә. Алдагы тормышта да сезнең белән кабат күрешергә язсын менә шул зур сәхнәләрдә. Рәхмәт сезгә бик зур. Сөйембикә журналының барлык онлайн кәгазь форматтагы укучыларга, караучыларга, тыңлаучыларга барысына да бик кайнар ялкынлы сәлам белдерәсем килә. Яратам барыгызны.